Чираттагы кытлау хатыбыз Зур Чиркли авылына аша. Бүген үзенең 45 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Галия Сәид кызы каршылый. Әлеге матур юбилее белән ихластан аны әтисе Сәид, әнисе Наилә, тормыш иптәше Али, улы Марат, энесе Илдар, тормыш иптәше Әлфия, балалары Мәдинә һәм Наил, сеңлесе Раилә, тормыш иптәше Рөстәм, балалары Динә һәм Рамилә кытлыйлар. Гаиләбездә беренче сөекле бала булып туган кызыбыз, апабыз, бүген инде үзенең бәйрәм табыны артында түрдә утырып, пешкән җимештәй булган дигән сүзне ишетә. Әйе, җимештәй ул. Аның сыман тырыш, уңган, тыйнак, акыллы, шул ук вакытта бик җитди, сабыр, түзем, таләпчән кешеләр сирәк очрыйдыр. Якыныбыз шундыйларның берсе. Бала чактан ук ул бу сыйфатларга ия булып үсте. Үз гаиләсендә дә тәртип булдырып, тормыш иптәше белән батыр улларын тәрбияләп үстерделәр. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, балалары да аларның бик акыллы булып чыкты. Яраткан кызыбыз, сөекле тормыш иптәшем, газизәнием, кадерле апабыз. 45 яшь ул бик матур гомер чоры. Шуңа ихластан сине юбилеең белән кытлап, матур гомер итүең өчен сыкланып рәхмәт укыйбыз. Барыбызга карата да син бик ихтибарлы һәм ихтирамлы. Безне хөрмәтләгән өчен Хак Тәгалә дә сине хөрмәтләп яшәсен. Тормышыңда матур хатын-кыз буларак тулаем җитештең син. Раббым алда да туры юлдан барып, дошманнарга юлыкмыйча, дуслардан аерылмыйча яшәсәң иде. Бар хыялларың чынга ашып, максатларыңа ирешеп, дөньяның ямен дә, тәмен дә таты син. Кадерле кешебезгә 45 тулды диләр. 2 тапкыр 20 тик, моны әллә белмиләр. Карап кына алыгызчы, нинди матур ул хатын. Шын хатын-кызны ул хаклы күтәрә алды атын. Ире өчен бик яраткан, яратылган юлдашы, баласына газиз ана, туганына җанашы. Кытлы булсын юбилеең, бәхетле булып яшә. Бар якыннарыңда булсын гомер буе янәшә. Саулыгың какшамасын да, дәртең һич кимемәсен. Күңелеңдәге яшәү көче сүнмәсен, сүрелмәсен. Хөрмәтле Галия Сәитовна, юбилеегыз мөбарәк, табыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Yürgen sukmaklarga күптән инде карлар яуган, янып беткән ушаклардан тик яшьлеген истә калган. Хәтеремдә яшьлектәге танышулар, очрашулар, таң алдыннан җырлашулар, өйгә тиклем озатулар. Яшьлек bir җырлар узган әле, йөрәгемнең әрнүләре, бәлки басылыр әле, уфага бер җырлар узган әле, йөрәгемнең әрнүләре, бәлки басылыр әле. Көттемдeye әйткән сүзләр кабатланмый, үтте бик тулы дистәләрдән,
Yük yaşligim unutulmay Yaşligine qaytam eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimin ernüleri Belki basılır eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimin ernüleri Ufamda basılır eli Basılır mı iken dostlarım? Yaşligine qaytam eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimin ernüleri Belki basılır eli Ufama bir qaytam eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimin ernüleri Sizning bilen basılır eli Yüreğimin ernüleri Ufada basılır